Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Казан шәһәренең 18-нче номерлы Үзәк шәһәр клиник хастаханәсенә Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган табибы Камил Зыятдинов исеме бирелде. Бу хакта Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков мемориал такта ачу тантанасында хәбәр итте. Әлеге чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Бу капкадан Камил Зыятдинов атлап кірмәгәнгә шактый еллар узса да, аның истәлеге булып урмансыман үсеп киткән кедр агачлары каршы ала. Аны ят итәргә килүчеләр дә тантаналы чара башланыр алдыннан шуңа игътибар итте. Һәр яктан яшеллек, чәчәкләр эчендә күмелеп утырган сәламәтләндерү бинасы заманында радиоприбор заводы эшчеләренә медицина хезмәте күрсәтү оешмасы була. Камил Зыятдинов аны күп тармаклы заманча хастаханә комплексы итеп төзетә. Титану организации здравоохранения. Ул легенда, сәламәтлек саклауны оештыру титаны, Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, берничә буынны тәрбияләгән мөгаллим дип сөйләде тантаналы чараны ачып җибәргән Марат Садыйков. Шулай ук Камил Зыятдинов төзегән һәм лаеклы коллектив җыйган 18-нче хастаханәгә аның исеме бирелүен дә әйтте. Ә бу инде хезмәтенә күрә хөрмәте дигән сүз, чөнки кайбер кирпечләрен үзе салды дип тә искәртте чыгыш ясаучылар. Анда ниндер авыл җанлы шундый бер теге ачыклык бар иде. Ул инде хәтта министрдан киткәннән соң да миңа үзләренең шушы авыл хуҗалыгы белән бәйле аерым танышларының, белешләренең, фермерларның мең төрле йомышлары белән мөрәҗәгать итә иде һәм уларда абый менә булай бит, ул энекәш менә булай бит, менә шулай итеп якын итеп, матур итеп, ачык итеп сөйләшә һәм әле сөйләшеп сорап кына калмый, аның үтәлешен ул ничектер үзенә менә аның үзенә генә шундый бер нечкә сыйфат белән уларны сиңа кабат исеңә төшереп әле вакытында үтәлә алмаса, аны барыр ахырына җиткергә тырыша иде. Менә ул матур сыйфатларын аның минем ничектер күңелгә кереп калган. Хастаханә 1991 елдан 2002 елга кадәр Казан шәһәре Идел буе районы медицина хезмәтенең төп таянышы була. 1994 елдан 2016 елга кадәр хастаханәне Бакиров Рөстәм җитәкли. Кабинетini калдырганда берничә киңәшен биреп калдырды. Безнең бит инде менә ничек тә кадрлар белән матур итеп эшләргә, аларның хәлен әйбәтләтеп, кичләтеп, профессиональ яктан инде. Аннары безнең бит инде ташландык балалар отделениесе менә теге балалар отделениесендә бар. Алар турында бигрәк тә әйтте, ничек тә аларны үзеңнең балаңнан да якынрак итеп, күрерлек итеп. 1994 елда 18-нче шәһәр шифаханәсе клиник статусын ала, ягъни авыруларны стационар дәвалау белән беррәттән уку һәм фәнни эш алып барыла торган дәвалау учреждениесенә әверелә. Камил Зыятдинов утырткан агачлары кебек үк үзе нигез салып калдырган клиник хастаханә гел үсештә. Без аны белән бик хурланабыз. Biz tırışabız, bütün onun fikirlerin, onun tradisiyalarını saklarga. Камил Зыятдинов Татарстан сәламәтлек саклау министры итеп билгеләнгәч, аның җитәкчелегендә яңа медицина технологияләрен гамәлгә кертү һәм республика сәламәтлек саклау өлкәсенә инвестицияләр җәлеп итү буенча күп санлы проектлар гамәлгә ашырыла. Табиб амбулаторияләре һәм тәүлек буенча эшләүче ашыгыч медицина постлары шелтәре үсеш ала. Медицина персоналын үзлексез рәвештә һөнәргә өйрәтүнең бердәм системасы булдырыла. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белән хезмәттәшлек урнаштырыла. 2007 елдан ул фәнни юнәлешне әйдәп баручы буларак Казан дәүләт медицина академиясе ректоры итеп сайлана. İki bana bilen işledim. Baş tabip bulup onkologiyada o akademiga gitkeçti. O ministr bulup işledi. Onun için bir hatırlı her vakit göz yanında, göz alında. Тормышны без еш кына юл белән чагыштырабыз. Ә юллар төрле була. Җитәкчелек иткән чорларда Камил Зыятдиновка да төрле юлларны кичәргә туры килә. Сикәлтәсен дә, кискен борылышларын да, әмма ул кешелеклелек дигән кыйбласына гомере буе тугры калды.
Туган төбәкне кайгыртып яшәүне дә ул үз бурычы итеп санады. İcadı idi ул, һәр вакытта елмаеп сөйләшә иде ул. Анага кыенлыклар юк шикелле иде. Әмма ләкин бөтен эшләгән эшләре, кылган гамәлләре барысы да чын күңелдә. Дан өчен түгел, куштан алыну түгел. Әйтик, менә Хади Такташның авылына барып, анда һәйкәл салдыру. Ул бит аны газеталарда яздырып чыгармады, телевизорга барып та сөйләмәде. Ул аны үзе өчен эшләде һәм Хади Такташ өчен эшләде. Аның шигырьләренә гашыйк кеше иде. Мөхәммәдияттан беләдер юк. Якташлык җәмгыятендә башлап йөрүчеләрнең берсе Камил әфәнде. 1978 елда Казан медицина институтын тамамлаганнан соң Камил Зиятдинов хезмәт юлын Буа үзәк дәваханәсендә хирург-травматолог буларак башлый. Соңрак поликлиника мөдире булып күчерелә. Туган төбәгендә дә аның исемен йөртүче урам бар. Ул эшләгән дәваханә диварына да истәлек тактасы беркетелгән. Булар барысы да Азат Айзатулов Буа районы башлыгы булып эшләгәндә гамәлгә куелды. Камил әбүне мин балачактан беләм, ул бит минем якташ. Камил әбүнең әнисе бездән 3 йорт аша гына тора иде Буада. Мин Буада үстем. Камил әбү бик кешелекле, бик шундый нечкә күңелле, шул ук вакытта тау хәтле шундый зур абый иде ул. Камил әбүне бик әйбәт беләм. Камил әбү министр булып эшләгән вакытта без министерствога әти белән килә идек. Анарга кереп, серләшеп, киңәшләшеп чыга идек. Камил әбү эшләгән вакытта мин үзем медицина университетына укырга кердем. Шуңа күрә аның белән безнең арада һәрвакыт дуслык иде, һәрвакыт бер-беребезне аңлашып, шундый матур чаклар иде ул вакытта. Уңышка бер селтәнүдә генә ирешү мөмкин түгел. Аңа якутлардан да кыйммәт, вакыт һәм тырышлык кирәк. Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган табибы, медицина фәннәре докторы, профессор дәрәҗәсенә ирешүгә тәүге сукмак Әлки авылыннан, әтисе Шәһәреттин, әнисе Шәмсебанаттан башлана. 9 балалы гаиләдә үстек, энем 6-нчысы иде дип искә ала абыйсы Раил. Бүген анага 70 яшь туган булыр иде. Бәхетсезлеккә каршы дип әйтик инде, Аллаһ Тәгаләнең иплай булгандыр язган. Уйлары дип әйтик. Менә аның үлгәненә уже бүген 5 ел. Без инде бу аның истәлегенә ачылган мемориал тактаны аның исемен мәңгеләштерә торган исем кую бу больница өчен. Ул төзегән больница өчен, безнең семья өчен, безнең туганнар өчен бу зур вакыйга, зур горурлык. Камил Зиятдиновның кызы Динә Хөсәенова да әлеге изге эштә катнашкан һәр кемгә рәхмәт белдерде. Динә ханым да әтисе юлыннан киткән. Хәзер ул Республика клиник офтальмология хастаханәсен җитәкли. Biz җыклыйбыз ул китә эшкә, без җыклыйбыз ул килә генә. Һаман эштә, һаман кеше өчен эшләде. Кеше бик ярата аның. Аның исеме дә Камил Шагарович, кеше кебек инде, человечный. То есть бөтен кеше ярата. Бер чәчәк белән җәй булмый дибез, ә медицина өлкәсендә бер кешенең зирәк акылы һәм табигать бүләк иткән таланты могҗизалар ясарга сәләтле. Мемориаль такта ачу тантанасы башланыр алдыннан әллә генә каян бер болыт чыгып, ләйсән яңгыр явып үтте. Искә алу чараларында явым төшемне яхшыга юрый илгәрләр. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.